Татарлар үшін үсеш стратегиясы милләт жиыны барышында яңа документ кабул ителде. Аның эчтәлеге нидән гыйбарәт? Гамәл стратегиясы максатлары үтәлерме? Без бүген дә онлайн режимда эшлибез, кунакларыбыз Skype аша элемтәдә. Хәерле кич, исәнмесез? Эфирда Таядынук тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Милләт жиынында, утырышында татарлар гамәл стратегиясы дигән яңа документ кабул ителде. Нәрсә икән ул? Рөстәм әфәнде, ничегрәк кабул итәргә әлеге кагазны? Хәерле көн, газиз милләттәшләрем. Иш дип әйтергә дә була инде. Нәрсә дәсәкне, стратегияне әле моның ише милли стратегияне бер халыкта кабул итмәде. Менә без беренчеләрдән булып, үзебезнең телне, гореф-гадәтләрне саклау буенча уже стратегияне кабул иттек. Стратегия нәрсә ул? Безнең киләчәк. Телебезне ничек сакларга, гореф-гадәтләребезне, ничек балаларыбызны үстерергә, мәктәптә ничек укытырга, барысы да шунда каралган. Стратегиягә килгәндә милли үзаңны или милли мөхитне ничек уятырга, халыкта ничек уятырга, минем бер сулым бар. Сулым дип инде халыкның горурлыгын арттырырга. Илһам абыйның шундый сүзләре бар. Ул уян татар, уян инде дип җырлый торган җыры алдыннан шу сүзләрне әйтәдер. Без кайсы халыктан, менә паспортын күрсәтә, нинди шәхесләре бар, или Разил Галиевның Ватаным дигән җырында без сез кайсы халыктан дисәләр, батырлар исемен атыйдым диде. Батырлар ул безнең шәхесләребез, көрәшчеләр, композиторлар, бүген безнең Тукаебыз, Салих Сайдашев, Илһам Шакиров. Шуларга үрнәк күрсәтеп балаларга мөхитне арттырырга. Менә әгәр дә инде күбрәк сөйләп китәм дисәгез, менә шуны әйтәсем килә. Мин Илһам абыйның авылыннан җирәк тормыйм. Мин анда бик еш кайтам. Аның табигатын, аның суларын, анда табигат шул хәтле матур, анда китәсе килми. Менә 4 көнне Шәһразиев белән шунда очрашабыз. Аның клубын яңартасы бар. Анда Илһам абыйга дискап постамент куйдылар. Юлларын Илһам абыйның чишмәсенә кереп, менә һәрбер шәхескә без матур итеп эшләсәк, именно шәхес итеп күрсәтсәк, балаларга киләчәк булар, аталар, бүген күп кенә атана дип үзенең кайсы халыктан икәнде аңларга теләми. Горурлыкны арттырырга кирәк безгә. Һәм стратегиядә әлеге фикерләр ята, ләкин күпмедер дәрәҗәдә каршылыклы ниндидер резонанс табыятты әлеге стратегия. Руслан, ни өчен менә хәзер чыкты әлеге стратегия дип саныйсың? Чөнки без беләбез, башта безнең инде татар телен саклау буенча комиссия төзелде. Аннары без хәтерләбез, президентның мөрәҗәгате һәм мәкаләсе булды. Хәзер менә аерым стратегиясе. Менә ни өчен хәзерге вакытта шундый җитди игътибар бирелә икән татар милләтенә? Мен біраз мақтаныйм әлі. 2017 елда стратегия турында біріншілерден болып мен яза башладым. Бізге стратегия жетмейді. Анарсың, аны президент өзінің юлламасында айтып кетті, һәм инде процесс башланып кетті, татарлар уянды диярлек, аның иң актив өлеше. Төбәкләрдән тәкъдимнәр килә башлады, идеялар, бик саллы фикерләр яңгырада башлады. Шуңа күрә ниндидер өмет уянды бездә. Бездә, ялларда, гомумән милли хәрәкәттә катнашкан кешеләрдә. Һәм инде мин үзем бу стратегияның язылышында бераз гына катнашкан кеше буларак сезгә әйтәм, менә бу безгә тәкъдир ителгән документ. Бу biz сөйләшкән, biz караган, biz язган документның бер хәрефе дә кермәгән кызганычка. Гомумән мин бу документны стратегия дип атамас. Менә Рөстәм абый бик матур итеп сөйләде, шигъри инде пафослы фикерләр әйтеп, ул кирәк әлбәттә. Тик булбулны бу матур сүзләр белән ышандырып һәм тукландырып булмый кызганычка бар. Стратегия ул бик катлаулы документ. Менә мин сезнең белән килешә бетә алмыйм, чөнки урыс милләтендә стратегия бар. Ул берничә. Русия проекты дигән китап, ул хәзерге вакытта сатуда да бар, 800 битлек, һәм рус идеясы. Ул 8 томнан тора, гомумән. Ул бик саллы, тирән, фикерле,
төрле юнәлешләрне үз эченә алган, анда социология булсымы, рухи кыйммәтләр системасы, тел, анда тарих, киләчәк, футурология, ягъни барысы да тупланган. Бездә нәрсә комачаулый моны булдырырга, ничек уйлыйсың? Нәрсә комачаулый? Безгә тәкъдим ителгән документ ул ниндидер шигъри юллар, глоссарий. Менә тел ул шундый, гырыф-гадәт шундый, анысы бөтенесе белән инде. Анда Татар конгрессына җыелган кешеләр моны белми дип әйтеп булмый. Бөтенесе бу проблемалар белән хәзерге вакытта да таныш. Шуңа күрә, минемчә, бу стратегия ул әле кабул ителмәгән. Ул процесста. Бу стратегияны мин һич юлы кабул итә алмыйм. Миңа калса, ул бер адым, бер баскыч. Менә бер баскыч үтте. Хәзер бераз югарырак терәлә. Рөстәм әфәнде, килешәм икән, сез бит шулай конгресс вәкиле, менә читтән бәлки яхшырак та күренәдер ул. Нәрсәләр җитми әлеге үсеш стратегиясенә? Әйтем бар татар халкында, ашамаган белми, тураган беләбез. Аны эшләгән кешеләр белә инде, мин аларга оценка биреп утыра алмыйм, но мин нәрсәсе әйтәсем килә үз ягымнан. Һәрбер кеше үз урынында, үз татар баласымы, бабасымы, анасымы эшләргә тиеш. Үз кулы беләнме, үз башы беләнме, ниндидер безнең телебез саклансын, гырыф-гадәтләребез үз урынында эшләргә тиеш. Үзебездән башларга тиеш. Һәрбер кеше. Менә мактанып та түгел. Менә мин шушы сыгылган форсаттан файдаланып әйтәм. Менә без инде 8 елдан артык 50 мең татар җырын үткәрәбез. Шушы балаларны татарча җырлатып, аларга үзебезнең премияларны бирәбез. Бүтән минем чараларым юк, шул чара белән апармакчы шушы балаларның ашырга мөхитен. Алар шушы премияга костюмнар тектерәләр. Аннары икенче елга тагын яңа җырлап киләләр шушы конкурска. Аннары бу депутат буларак, менә безнең күрше мәктәптә үткәрәбез ике теллекне саклап буенча спорт өлкәсендә ике телне тигез белгән балаларга үзебезнең премияны бирәбез. Но мин стратегиядә бик оста аз дип әйтәм үземне. Но ул кирәк нәрсә безгә. Менә әйтте бит дустыбыз. Ул кирәк нәрсә, аны мотор иттереп эшләп бетерергә кирәк. Ләкин анда уйланырлык җирлек бар, Рөстәм әфәнде. Дөрестә дә менә шундый аерым урыннардагы теге зур булмаган проблемалар, алар гомумән тула ситуацияга күпмедер дәрәҗәдә көзге ролендә үти бит. Утырышта тагын төрле фикерләр яңгырады. Дамир Исхаковның сүзләренә тыңлап үтик, аннары дәвам иттерербез. Туктаталмыйбыз, чөнки аның артында тора башка проблемалар. Аны барбер тавыш биреп без үткәргә тиеш инде. Ну белергә тиешбез без. Теләгән эшләр барып чыкмады. Һәм без алдагы көннәргә чынлыкта керәбез стратегия яктан әзер булмаган килеш. Концептуаль проблемалар бик күп. Аларны узган ел буе Татарстанда җәмәгатьчелек шул исәптән масса күләм чаралары нык тикшерделәр. Публикациялар бар, кешеләргә кереп карарга. Но аларны җыеп алып булмады. Мин бу эшләрдә катнашкан шәхес буларак, мин бик тирән катнашмадым, әмма катнашкан шәхес буларак әйтәм. Кызганычка каршы менә иң концептуаль авыр мәсьәләләрне без күтәрә алмадык. Алар бик күп. Һәм сез әгәр дә папка кереп карасагыз, кем укымаган, Рустам Миннехановның мәкаләсе күпкә кызыклырак безнең стратегия караганда, һәм тирәнрәк. Руслан, килешәсең әлеге фикерләр белән һәм тагын ничегрәк, бәлки вакыт күбрәк кирәк булгандыр, бәлки тагын да күбрәк кешеләрне җәлеп итәргә кирәк булган микән, монда инде тулай менә әлеге мәсьәләләрне туплап бетерер өчен әлеге стратегиягә. Рабыйның фикере белән 100% килешәмен мин. Чыннан да президентның мәкаләсе күбрәк тирәнрәк. Минемчә, анда фәлсәфи аның аспектлары да бар, гомумән анализ бар. Безгә тәкъдим ителгән бу документта анализ юк. Кызганычка каршы, ни өчен дигәндә, чөнки әгәр дә без үзебезнең проблемабызга анализ ясамыйбыз икән, ничек алайса без киләчәккә планнар кура алабыз. Бу минемчә бу сорауга мин җавап ала алмадым. Һәм бу документта кызганычка каршы конкрет проблемалар әйтелмәгән. Бу бер әйтүемчә социология, демографик әйберләр, мәктәп, мәгариф тематикалары күрсәтелмәгән. Чөнки без бит сибелеп яшәгән милләт. Шуңа күрә социологик тикшерүләр кайда? Татар милләте нәрсә белән яши?
аның мохтаҗлыгы, ихтыяҗы нәрсәдә? Юк, ул анда күрсәтелмәгән. Булай матур шигырьләр чыгарып ансы була әлбәттә. Ул стратегия түгел. Шигырь ул стратегия түгел. Ул сугышка бара торган, ниндер бәйрәмдә плакат чыгарып була. Кызганычка каршы, Дамир абый әйтүенчә, без әзер булмаганбыз. Кызганычка каршы проблемалар бар, аларны ачыктан-ачык әйтергә кирәк. Шуннан да без күп кенә белгечләрне җәлеп итә алмадык. Без интеллектуаль процессны оештыра алмадык. Һәм без үзебезнең проблемабызны ачыклап бетерә алмадык, кызганычка каршы. Менә шул 3 тезистан бу минемчә зәгыйфь документ пәйда да булды. Ләкин шул ук вакытта бер нәрсә эшләмәгәнгә караганда, бәлки бу беренче адым дип бәяләргә кирәктер. Рөстәм әфәнде, килешәсезме икән? Һәм моннан бит инде бар уңаякларны табырга кирәк. Бөтенләй бер нәрсә кабул ителмәгәнче дип әйтүем. Беренче адым булсын. Менә әйтеп китте Дамир әфәнде, президент турында искә төшереп, аның язган сүзләрен, әйткән сүзләрен, менә ул бит борчылып, авыл җигете борчылып, ничек телебезне саклап калу турында чыгышын ясады. Шуның өчен бүгенге көндә мин нәрсә әйтәсем килә? Әле беренчесе сайлауда катнашырга кирәк. Президентны үзен сайларга, президент исеме сакланып кала. Бу бит тоже зур дәрәҗә. Шуның өчен бергә, опять-таки, бергә матур итеп эшләргә безгә. Һәм ниндирәк тагын юнәлешләр кабул ителәчәк, һәм бәлки киләчәктә әле күтәрелер бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Тояны нуктасы тапшыру. Без бүген татарларның гамәл стратегиясе турында фикерләр алышабыз һәм мондый сүзләрдән башлыйк әле. Анда язылган җир шарында барлыгы 8 миллионга якын татар яши, ләкин тарихтан күренгәнчә күп санлы булугына дөнья күләмендә уңышка ирешүне тәкъмин итә алмый дип язылган. Руслан, килешәсезме? Һәм нинди төп киртәләр туа монда дип саныйсыз икән? Бу тез белән килешеп була, әлбәттә. Гомумән әйткәндә, татарның санын беркем дә белми. 8-10 миллион дип әйтәбез. Менә киләсе елга халык санын алу кампаниясе башлана. Шуңа да зур әзерлек алып барырга кирәк. Монда әлбәттә татарның проблемалары да күп. Һәм тәэмин аның рухи ихтыяҗын, запросларын дип әйтәбез инде. Тәэмин итү өчен республиканың гына көче җитми, кызганычка каршы. Моның өчен милли буржуазия булырга тиеш. Моның өчен безнең күп санлы зыялыларыбыз булырга тиеш. Моның өчен безнең иҗтимагый милли оешмалар, структуралар ягъни булырга тиеш. Бөтен җирлектә, Татарстан гына түгел. Чөнки татар милләте ул Татарстаннан киңрәк, күбрәк, байрак. Шуңа күрә татар яшәгән җирдә хәвеф бар диләр. Бу хәвефләрне, бу проблемаларны чишү өчен менә бу стратегия кирәк тә. Шуннан да бәлки мин бик искин фикерләр әйттем. Бу гомумән документның булмавы белән ниндидер дә документ булуы хәйлерәк, булайрак бәлки. Күрәсең, ул гына җитми. Чөнки без зур милләт, без тарихта эзлебез, безнең шанлы тарихыбыз бар. Шул ук вакытта безнең алда торган бурычлар да бихисап. Бит аларның чишү юлларын күрсәтергә кирәк. Мин менә сезгә беренче мисал китерәм. Менә бу президентыбыз стратегия турында әйткәннән соң миңа Магнитогорский җирлегеннән, анда Челябі өлкәсеннән, башка җирлектән милләттәшләребез шалтырата башладылар. Һәм ни диләр? Менә безнең барсы да бар кебек. Безгә аны булдыру механизмын бирегез. Без акчасын да табабыз, без кешесен дә табабыз. Идеологик яктан, методологик яктан ничек эшләргә икәнен ул сездән чыгарга тиеш, Казаннан. Чөнки Казан ул татарның рухи мәркәзе, рухи һәм сәяси мәркәзе. Шуңа күрә безнең 8 миллионлык милләттәшләребез шуны өмет итеп тора. Менә доганы өмет иткән кебек.
Көтіп тұралардыр инде. Әгәр дә без әле эчтәлеккә дә күз салсак, монда инде замана таләпләре, милли үзаң, дөньяга караш нигезләре, мәдәни мирасның мәсәлән кадерен белү һәм аны саклау дигән пунктлар бар, туган телне саклау. Булар хакында күп сөйләшәбез. Рөстәм әфәнде, шул ук мәсәлән милли үзаң турында. Менә бүген ни дәрәҗәдә әлеге сүзләр дип әйтик инде документта чагылыш тапкан һәм чын барлыкта кулланыла икән. Менә әгәр дә чагыштырып карасак. Мен чагыштырырга Bilmem, mesela mindigine stratejik dokumentler çıkarsak da halkının uzanın uyatmasak, halkının muhimini uyatmasak, onun için ne gerek? Bugün bizim televizyonumuz, radyo desinler, gazetler mi? Onlar günlük günü şunun turunda söylerge değil. Yine şunu uyatsak biz, halk, otana mektepke bargaçtın, min balаны mingi tilde okuturga deyip, totarça deyip kışkırıp tutsalar, minen da bular. Biz 50 нәрсә язырга мөмкин. Но иң беренче халык белән эшләргә кирәк. Халык уянсын. Теге флаглар күтәреп кенә урамга чыгады. Бүген аның замана үтеп китте инде. Хәзер без шушы интернет челтәре аша, радио, телевидение аша без халыкны нык итеп уята, көне-төне сөйләргә тиеш шулар. Аның турында көне-төне сөйләп кенә милли үзаң үстереп булыр микән соң? Ничек уйлыйсыз? Була. Ата-аналар белән нык итеп эшләргә кирәк, мәктәпләрдә bütün yurdaşlara gerek. Aytib gittim indi. Her bir kişi huzurunda yaşasa, bular okutuvchi deysizmi? O yetakchi deysizmi? Barыбыз da şulay işlerge tiyиш. Ни өчен шул ук вакытта, мәсәлән, мәктәпләрдә дисез, мәгариф өлкәсендә дә шул ук туган тел мәсьәләләре һаман калкып чыга безнең. Нәрсә белән бәйле бу дип саныйсыз? Ни өчен һәр вакытта без инде күбрәк проблемалы якларын күрәбез, уңай үсүгә караганда? Проблема якларын ул бит әйтеп киттем инде, ошаган, белми торган белән. Дигән кешене Gayiplerge bular. Tabarga bular. Gayibin. Novit kişilerge gerek. O kuzetip yürüyüşüne kişi tabar neseli sebebin. Emne işlerge öz işler kursetsin, ana eter ol. Bula mı yok miken? Әлеге стратегия турында тагын фикерне белеп китик, аннары дәвам иттерербез. Әгәр дә ялгышлык җибәрәбез икән, безнең стратегиябыз берәүгә дә кирәкмәячәк. Тамыры белән ул кырыячак. Millet canlı, bütün milletlerine hürmet iken kuca saylap koyalmasa, bizning respublika yok diyen söz. Şuna göre de barımızda da min, Tataristan Yazıcılar Birliği isminden, şahsen öz isminden, mine şuşu işke nıgırak, tığızırak kirerge, hem akıllı, hem bik de Ruslar etmişler mudri fikir bilen biz özümüzün yetekçimizni saylarga tiyişmiz. Tataristan Respublikasının bugünkü kümde Жир Россияда гына түгел, жир шарында шешек атканын барыбыз да беләбез. Аңлашылганча төрле фикерләр яңгырый. Әгәр дә без инде стратегияның үзенә кайтсак, Руслан, ничек уйлыйсың, кем өчен чыгарылган ул, гомумән, кемгә файдалы ул һәм кемгә кирәк ул? Беренче чиратта андый документлар, стратегия, алар фикер ияләре өчен чыгарыла. Фикер ияләре өчен. Әйдәманнарга кем лидер булалар, тулар өчен. Аннарсын ул кешеләр гади халыкка аны гади телдә, гади тасвирлама буларак аңлаталар. Менә бу шелтәр, менә бу цепочка ул булырга тиеш. Ул әле чагылмый, мин аны күрмим кызганычка каршы. Безнең зыяларыбызны айрым җыеп, аларны үстерергә кирәк, алар белән эшләргә кирәк. Чөнки алар инде гади халык белән эшли. Теге хәзер бик популяр төшенчә бар, иҗтимагый фикер лидерлары, лидер общественного мнения диләр инде русча. Менә шулар белән эшләргә кирәк. Менә күрәбез, чыннан да Рөстәм абый әйтеп китте, мәктәпләребездә проблемалар бар. Ну, без үзебез моңа үрнәк күрсәтергә тиешбез. Әгәр дә безнең мәсәлән танылган җырчы яки ниндидер министр үзенең баласын мәсәлән татар мәктәбенә, татар гимназиясына илсә икән, гади халык аңа карап, аңа иярә. Ул шулай психологиясе кырынган халыкның. Шуңа күрә бу да җитми безгә. Ягъни безгә элита белән, татарның элитасы белән эшләргә кирәк. Аны булдырырга кирәк. Яңа буынны үстергә кирәк. Яңа элитаны. Менә безнең аксакалларыбыз бар, но алар кызганычка каршы бакыйлыкка китеп баралар. Илһам абыйлар менә алар үрнәк булып торганнар бит безнең өчен. Хәзер дә торалар. Но яңа буынны үстергә кирәк. Ул эшне кем алып барачак?
Менә бу үсештә яңа мөмкинчелекләр ниндидер, яңа юнәлешләр ачылып китүгә этәргеч булмасмы икән? Сез, Рөстәм әфәнде, ничек уйлыйсыз? Барыбер бит инде бер урында тору ул берәйбер, мәсәлән, ниндидер адымнар ясау ул инде өмет уята кебек. Менә сезнең шәхсән өметегез уянамы? Уяна. Аннары мин менә просто мисал гына китереп китәм сезгә. Менә минем авылдашым Алмаз Хамзин. Менә 400-гә якын мәктәптә йөреп, татар балалар белән күрешеп, шуларга Казан утлар журналларын итеп, алар белән элемтәгә кереп, аларга сөйләп, ни өчен татар телебез кирәк, бөтен республика буенча мәктәпләрдә йөреп чыкты инде. Менә гади мисал. Аннары без аның белән Илхам абыйның авылына кайтып, бушлай Разил Валиев кайтып бушлай концерт бирдек. Бушлай. Аннары Рифат Фаттахов, менә шулай итеп, һәрберебез опять кабатлап әйтәм, һәрберебез үз урынында эшләргә тиеш. Һәм анда әле утырышта шундыйрак фикерләр яңгырады. Милләтебез тарихында яңа дәвер башлана. Яңа дәвер дигәндә, Руслан, без монда нәрсәне күз алдына китерәбез? Һәм алай дип әйтергә мөмкинме? Мөмкин, әлбәттә, чөнки берничә шундый символик шикне уздык без. Беренче чиратта ТСРның 100 еллыгы, аннан соң яңа республикабызның, җәмгыятебезнең 30 еллыгы, 30 ел инде ул 25-30 ел тарихта ул бер буын чоры вакыты. Шуңа күрә менә бу суверенитет буыны дип атыйбыз инде аларны. Алар үсеп җитте. Менә бу, димәк, алар яңа тормышка керде, яңа сәяси ясылыкка. Хәзер инде без күрәбез, дөнья масштабында яңа технологик яшәеш барлыкка килә, технологический уклад була инде русча. Без дә шуңа күрәбез. Без артта кала алмыйбыз, кызганычка каршы. Без каядыр анда камил бер яссылыкта, утрауда сакланып кала алмыйбыз. Без шулай глобализация шартларында үзебезне саклап калырга тиешбез. Димәк, бу глобализациянең агымына кирип, без үзебезне онытмаска тиешбез. Үзебезнең рухи кыйммәтләребезне, традицияләребезне һәм гырыф-гадәтләребезне аны саклап калу өчен механизмнар барларга кирәк, булырга кирәк. Ул бик авыр. Ничек иттереп, менә без карыйбыз, мәсәлән, мин булай анализлыйм, Европа илләрендә дә хәзер милли темага йөз боралар, ягъни алар да күрәләр, глобализация милли проблемаларны күтәрә, киресенчә, кеше яңадан яңа үзенең тамырларына кайта, телен өйрәнә, шәҗәрәсен өйрәнә. Без дә шул процесста. Без бәлки аны булай ачыктан-ачык сизмибездер, но ул бар. Шуңа күрә, менә бу яңа шартларда, цивилизацион шартларда татар ничек иттереп сакланырга тиеш икәнен, моңа да бу стратегия, бу документ җавап бирергә тиеш. Рөстәм әфәнде, татар булу нәрсә ул бүген? Татар булу ул мөхитемне мин горурланып йөрергә тиеш, татар баласы. Татарча сөйләшеп, татарча уйлашып, уй фикерен татарча җиткерү. Аннары гырыф-гадәтләрне әйтим генә шул нәрсәдән. Өч пишмак. Бүген, кстати, ТНВ каналында треугольник дип сөйлиләр, сезнең корреспондентлар. Шул менә бренд иттереп бөтен нәрсәләрне күрсәтсәк, уятырга кирәк халыкны. Именно татар булу икән. Кемсең син балан? Татар баласы дип әйтерлек. Һәм күпләр әйтә, татар булу синең бабаң татар булу түгел, ә оныкларың татар булу дип. Менә бу фикер белән килешәсезме? Ул килешәм. Бик дөрес фикер, килешәм. Әгәр дә нәтиҗә ясап әйтсәк, әйе. Алтынлыгым бар, шуларның тәрбияле хәлләр бетте. Татарча сөйләштереп, татарча уйлатып, татарча уйнатып, шулардан мәш киләбез. Сезнең мисалдан соңлашыла, башкаларда да шулай булсын иде ул. Һәм нәтиҗә ясап әйтсәк, Руслан, менә бу стратегияны билгеләүдә синеңчә нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Татар үзенең урынын белергә тиеш. Аның урыны югарыда. Һәм татар үзен горур итеп хис итәргә тиеш. Чөнки милли горурлык ул миллилекнең төп баганасы. Барыгызга да бик зур рәхмәт, безнең белән элемтәдә булганыгыз өчен. Ышанып калабыз инде, менә бу стратегия кагазда гына калмыйча, чынлыкта да тормышка ашыр дип. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Сау булыгыз. Милләт җыенында татарлар гамәл стратегиясе дигән документ кабул ителде. Иң мөһиме, татарлар үсештә булсын иде дигән теләктә. Сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.